الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен галимнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы, безне ислам дине белән хөрмәтләүче Коръән китабын биреп, безгә тугры юлны күрсәтүче, үзенә якынаю юлларын күрсәтүче, үзеннән ерагайта торган юллардан кисәтеп, шушы юлларны аңлатучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Аллаһ Тәгалә шушы бәйрәмебезне иң олы булган, иң изге көннәрдә үткәрелә торган иң изге көннәрнең Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көнлегендә, ахыргы унынчы көндә үткәрелә торган шушы бәйрәмебезне кабуллардан кылып, Аллаһ Тәгалә теләгән теләкләребезгә ирештерсә иде, үзенә якыннардан булуны Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде. Менә җәмәгать без тагын чираттагы Корбан бәйрәменә җыелдык. Менә шушы корбан дигән сүз, корбан дигән сүз, ул безнең һәр көнне, һәр көнне безнең күңелебездә күз алдыбызда булырга тиешле нинди вакыйга белән бәйле булганлыгын һәр вакытта искә төшереп торырга тиешлебез. Нинди вакыйга? Әлбәттә, шушы бәйрәмне без Ибраһим пәйгамбәрдән башка һәм аның улы Исмәгыйльдән башка бер ничек тә күз алдына китерә алмыйбыз. Зур бер сынау килде Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәсенә, Аллаһ Тәгаләнең дустына. Без аны җәмәгать бик аз искә алабыз. Ул бит җәмәгать легенда түгел. Ул легенда түгел. Борынгы халыкларның легендасы түгел. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә аның хакында сөйләп, безгә үзенең бәндәләренә һәр вакытта аны истә тотарга куша. Һәм шушының үрнәгендә яшәргә куша. Безнең шушы җәмәгать корбан чалу белән бер көндә Шушы үзебезнең Аллаһ Тәгаләгә якынлыгыбызны күрсәтү бер генә көндә түгел, бер көндә түгел, корбан чалу мисалында. Ә бәлки без аны күрсәтергә тиешлебез көн саен. Раслыйбыз Аллаһ Тәгалә каршысында үзебезнең Аллаһ Тәгаләгә ни дәрәҗәдә якын икәнлегебезне күрсәтәбез. Нәрсәгә син әзер Аллаһ Тәгалә өчен? Менә безнең җәмәгать тормышыбызның максаты. Аллаһ Тәгалә бит әйтә, мин сезне ди бушка төземәдем ди. Кайбер кешеләр әйтә, җәмәгать, бер генә тапкыр яшибез инде, аннан кайткан кеше юк, үләсең дә бетәсең дип. Юк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйтә, Му'минун сүрәсенең 115 аяте. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Афахасибтум аннама халакнакум абасан?" Сорау аяте. Әй кешеләр ди, әллә без сезне бушка дөньяга китердек, бер максатсыз. Урыслар әйтмешли, для забавы. Болай гына дөньяга китердең дә, күпмедер яшәдең дә, аннарысын Аллаһ Тәгалә җаныңны ала да, күмеп куялар да, бетте, шуның белән бетте дип уйлыйсызмы ди? Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди. Ва аннакум илейна ла турҗаун. Аннары соң сез безнең яныбызга кире кайтмабыз дип уйладыгызмы ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Юк ди. Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә. Сезнең ди дөньяда яшәвегезнең максаты миңа гыйбадәт кылу өчен. Аллаһ Тәгалә сыный безне. Нәрсә эшләр икән ул минем өчен ди. Менә җәмәгать Коръәндә Аллаһ Тәгалә Маида сүрәсендә дөньяда иң беренче корбан китергән кешеләрне әйтә. Иң беренче дөньяда корбан китергән кешеләр кем? Ул атабыз Адәмнең ике улы. Берсе Кабил, берсе Хабил. Икесе дә атабыз Адәмнең уллары. Дөньядагы иң беренче кешенең уллары. Икесе дә ди Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа ди корбан бирделәр ди. Кабил дә корбан биргән, Хабил дә корбан биргән. Тарихчылар, Коръәнне тәфсир кылучылар әйтәләр инде, Хабил сарык корбан иткән. Көтү көткән, терлекче булган, иң матур, иң симез сарыкны ала да корбан итә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Кабил игенче булып, игенче ашлык китергән. Ләкин саран булган. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фатукуббила мин ахадихима" аларның берсеннән Аллаһ Тәгалә кабул итте ди, икенчесеннән кабул итмәде ди. Кабил корбанының кабул булмаганлыгын белгән дә әйткән энесенә, "Мин сине үтерәчәкмен" дигән. Бусы нәрсә нинди гөнаһ? Көнләшү. Көнләшү күңелнең чире. Көнләшкән кешенең гамәлләре юкка чыга. Көнләшкәч Аллаһ Тәгалә кешенең гамәлләрен харап итә. Хабил шул вакытта әйткән: "Иннама ятакаббалуллаһу минал муттакин" ди. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә кемнәрдән кабул итә, шуны җәмәгать белеп торыйк. Менә корбан чалабыз бит инде, корбан чалырга әзерләнәбез. Әлхәмдулилләһ. Кабул итә корбаннарны Аллаһ Тәгалә тәкъвалардан гына ди. Тәкъва. Тәкъва дигән сүзнең мәгънәсен җәмәгать бик күбегез белә. Аны урысча тәрҗемә итәләр богобоязненность дип. Ягъни Аллаһдан курку аркасында туктыйсың ярамаган эштән. Аллаһ Тәгаләдән курку аркасында, яратып курку аркасында аның кушканнарын үтисең. Җәмәгать гадирәк итеп әйткән вакытта тәкъвалык ул Аллаһ Тәгалә теләгәнне эшләү була. Аллаһ Тәгалә теләгәнне эшләү. Син теләмисең, күңелең дә ниндидер бер кабул итмәү бар. Ничек инде менә иртә белән иртәнге намазга торып, анда мәчеткә килергә була? Җәмәгать аны көчле иманлы кеше генә эшли ала, тәмле йокысын бүлеп, бүлеп. Күңелеңә авыр, ләкин Аллаһ Тәгалә теләгәнгә күрә, яратканга күрә шушы эшне эшлисең. Садака биргән вакытта да шул ук хәл. Садаканы бирергә хәзер кесәңнән чыгарасың. Яки хәзер акчаны кесәдә йөртмиләр дә бит инде картада. Садака бирергә. Хәзер карыйсың, күпме күчерергә? Бишнеме, өчнеме, икенеме, бернеме, анда төрле-төрле купюралар бар бит инде. Шайтан килә дә әйтә, күбрәк күп күчермә, үзеңә калмый ди. Менә шушы вакытта күңелеңдәге саранлыкны җиңеп, күбрәген күчерсәң, күбрәген бирсәң, Аллаһ Тәгалә күрсәткән урынга, менә бу җәмәгать үзеңне Аллаһ Тәгаләгә якынайту, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен син шушыны эшләдең була һәм шушының белән Аллаһ Тәгаләгә син якынайдың, Аллаһ Тәгалә шушыны кабул итә синнән. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә: "Ва ман юка шухха нафсихи фаулайка хумул муфлихун". Әгәр берәү кеше үзенең күңелендәге саранлыкны, комсызлыкны җиңеп, җиңеп Аллаһ ризалыгы өчен бирсә ди садаканы ди. Менә шушылар ди котылучылар ди Аллаһ Тәгалә. Менә бу шушы үзеңнең нәфесеңне корбан итеп, син Аллаһ Тәгалә кушканны, ул теләгәнне эшлисең дигән сүз. Менә бу җәмәгать була корбан. Ә Ибраһим алейхиссәлам җәмәгать үзенең иң кадерле, кадерле җәмәгать күз алдына китереп карыйк, шушы бер якта син бирә торган садака тора, икенче якта тора Ибраһим пәйгамбәрнең сынавы. Аллаһ Тәгалә үзеңнең иң яратканыңны миңа бирде, корбан итте. Өч көн рәттән Ибраһим пәйгамбәргә төш керә, Аллаһ Тәгалә төш күрсәтә. Үзенең улын чала корбан иттереп. Гомер буе көткән улын, җәмәгать. Без моны ишеткәнебез бар бит инде. 90 яшьлек бабайга Аллаһ Тәгалә бирә бала. Карт. Хәзер үсеп кул астына керә башлагач, бер бала. Күз алдына китереп карагыз. Үзегезнең балаларыбызны, үзегезнең балаларыгызны күз алдына китерегез. Гомер буе көткән бала, анардан да газизе юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, иң кадерле әйбереңне корбан ит ди. Төшендә күрсәтә, пәйгамбәрләргә күрсәткән кебек. Безгә безгә күрсәткән кебек түгел. Өч көн рәттән күрә улын корбан иткәнен. Улын чакыра да җәмәгать. Күз алдына китерегез, 10, 12 яшьлек бала улына әйтә, Эй улым ди, мин ди төшемдә күрәм, Аллаһ Тәгалә миңа күрсәтә, мин сине корбан итәм бит ди, сине корбан итәм, сине чалам бит ди, чалам. Ничек карыйсың ди. Улы әйтә җәмәгать, карагыз, бу Коръәндә бу. Без бит җәмәгать э, чакырабыз бит инде, Коръән укытабыз дибез бит инде. Коръән укытып алыйм әле дибез. Әй, менә Коръәндә, Коръәнне укып күрсәтәм. Инни ара фил манами фанзур анни азбахука фанзур маза тара. Мин сине чалганымны күрәм. Ничек карыйсың, улым? Бу эшкә дигәч, улы әйтә җәмәгать. Карагыз, нинди тәрбия. Улы әйткән, Ифгаль мә ту'мар. Аллаһ Тәгалә нәрсә әмер итте сиңа, эй әткәем, ди. Эшлә шушыны, ди. Нәрсә турында монда сүз бара? Куркыныч әйбер. Иф'аль ма ту'мар сәтәҗидуни инша Аллаһу минас сабирин. Мине ди, эй әткәем ди, сабыр итүчеләрдән күрерсең, табарсың ди. Менә җәмәгать хәзер Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәләммә әсләмә вә тәлләһу лил җәбин." Икесе дә Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсындылар. Хәзер Ибраһим пәйгамбәр шатланамы, улымны чалам дип хәзер дип? Улы, мин хәзер корбан булам дип шатланамы, юкмы? Юк. Ләкин алар җәмәгать риза булып кабул иттеләр аны. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәләммә әсләмә." Ул икесе дә дип бирелделәр, тапшырды, үзләрен тапшырдылар Аллаһ Тәгаләгә. Менә синең ихтыярың, Раббым, бездән түгел, без түгел. Менә синең ихтыярың, син теләгәнчә. Әтисе улын алып чыгып китә. Йөзе белән аска таба карата, йөзенә карамас өчен. Нинди мәшһәт, җәмәгать, нинди күренеш бу? Бите белән аска карата. Күзенә карамас өчен. Вә тәлләһу лил-җәбин, маңгае белән ди аска яткырды ди. Шул вакытта кулына пычакны алганнан соң Аллаһ Тәгалә анарга әйтә. Вә нәдәйнәһу ән я Ибраһим. Эй Ибраһим дип кычкырдык ди. Ягъни кычкыру безнең кычкырган кебек түгел. Пәйгамбәрләргә кычкырган кебек, аны өндәдек анарга ди. Эндәштек. Кад саддакта руя дип әйттек ди. Төшеңдә күргән мин биргән әмерне расладың ди. Калдыр, калдыр улыңны дип. Аллаһ Тәгаләнең теләге булмады кешенең канын коярга. Ул сынады. Нәрсәгә әзер икән ул минем өчен ди. Җәмәгать, ул менә хәзер безнең бөтенебезне сыный. Син минем өчен нәрсәгә әзер ди. Менә баягы әйткән иртәнге намазны инде мәсәлән. Эй, авыр торырга, ул беркем дә әйтми җиңел дип хәзерге вакытта, төн кыска вакытта, төн юк та бит инде, җәмәгать. Яттың, әйтик, 11-дә торырга кирәк. Шайтанга каршы көрәш. Менә кайбер кеше мактана, мин шунхатлы килограммлы штанга күтәрдем, менә мин шунхатлы гир күтәрдем, менә мин шундый көчле, менә шушындый, шундый, менә олимпиадада җиңдем, сабан туенда җиңдем ди, менә шушылай иттереп. Авыр әйберне күтәрә, ләкин менә шуның хәтле нәзек одеялны күтәрә алмый. Менә нәзек одеял иртә белән. Менә җәмәгать, корбан ит үзеңнең йокыңны, улыңны түгел, машинаңны түгел, өеңне түгел, йокыңны корбан ит. Йомшак мендәреңне, йомшак одеялларыңны ал өстеңнән ач. Ризамы син шуңарга, җәмәгать? Калдыр улыңны ди. Расладың ди миңа ди. Тугрылыгыңны ди. Җибәрә тәкә зур мөгезле симез тәкә. Тәкә, тәкә җибәрә җәннәттән. Тәфсир кылучылар әйтә, җәннәттә 40 ел буе асралган тәкәне Җәбраил фәрештә алып килә. Шушы тәкәне чалалар икәү, Ибраһим белән Газиз улы әле генә хәзер корбан булырга әзерләнгән ике мөхтәрәм пәйгамбәр корбан чалалар. Менә җәмәгать, без шуның өчен корбан корбан чалабыз. Шатланып, шатланып кеше канын түкмибез дип. Итен ашыйбыз, күршеләребезгә бирәбез, туганнарыбызны сыйлыйбыз, ятим мескеннәргә, фәкыйрьләргә булышабыз, җәмәгать. Нинди зур шатлык, шатлык. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, минем өчен нәрсәгә әзер син ди? Нәрсәгә әзер син ди? Ризамы син минем өчен баш тартырга? Харамнан, төрле-төрле харамнар. Тыелган әйбер. Менә белдең, Аллаһ Тәгалә тыйган. Тукта, менә син, менә син хәзер үзеңне күрсәтәсең, мин сиңа тугрылыклы Раббым дип. Менә икенче бер кыйсса. Әбу Тальха әл-Ансари дигән сәхабә була. Мәдинәдә Ансари, ансарлардан. Ягъни Мәдинәдә яшәгән, Мәккәдән күчеп киткән беженец дип әйтик инде. Мухаҗирләрне каршы алган кешеләрдән, әле ансарлар инде алар. Аларга ярдәм итүчеләр. Әбу Талха була бакча, бик матур, зур бакчасы, бөтен җиләк җимешләр үсә шушында, җимеш бакчасы. Шушында чишмәсе бар. Күз алдына китерегез, нинди матур күренеш. Бу җәмәгать иң бай мөселманнардан була Мәдинәдә. Коръән инде Аллаһ Тәгалә аят иңдерә Әл-Гыймран сүрәсендә, Әл-Гыймран сүрәсендә бер аят иңә. Җәмәгать исебездә калдырыйк. Лән таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун. Сез ди Аллаһ Тәгалә әйтә, исебездә калдырыйк. Үзегезнең яраткан әйберегезне Аллаһ ризалыгы өчен бирмичә торып, Үзегезнең иң яраткан әйберегезне Аллаһ ризалыгы өчен бирмичә торып, сез изгелекне эшләгәнгә саналмаячаксыз ди. Изгелек эшләгәнгә саналмаячаксыз ди. Иң яраткан әйберегезне бирмичә торып. Менә алар сәхабәләр ничек кабул иткәннәр аятларны. Без бит укыйбыз, тыңлыйбыз да, һәм ул әйбер миңа кагылмый дип уйлыйбыз. Ә ул Әбу Талха пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә дә, бу бит аятны Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә төшерде, пәйгамбәребез укыды, алар тыңлады, мәгънәсен белделәр, аңладылар, гарәпләр бит инде мәгънәсен белделәр. Менә без дә белдек хәзер мәгънәсен аңлаттым. Аңладык. Эй Аллаһ илчесе ди. Аллаһ Тәгалә әйтте ди. Үзегезнең иң яраткан әйберегезне Аллаһ ризалыгы өчен әгәр бирмәсәгез, сез изгелек кылган булмыйсыз. Дип әйткән ди. Хәзер бит уйлый, иң яраткан әйберсен уйлый хәзер ул. Кеше турында уйламый, үзе турында. Минем иң яраткан әйберем нәрсә ди? Иң яраткан әйбере моның бакча, Байраха дип атала. Эй Аллаһ илчесе ди, мин шушы аяткә ди, колак салдым ди, күңелемне бирдем ди. Минем иң яраткан әйберем ди, бакчам ди. Эй Аллаһ илчесе, шушы бакча синеке ди. Дин өчен, ислам өчен, Аллаһ ризалыгы өчен нәрсә эшләргә телисең шушы бакча белән? Ал шушы бакчаны ди һәм үзең теләгән урынга тот ди. Аллаһ ризалыгы өчен, дин өчен. Ягъни шушы бакчаның җимешләрен алып, сатып, шушыны акчага әйләндереп, шушы акчаны шушы дин, дин өчен тот. Бөтенләй баш тарта шушы бакчадан, җәмәгать. Садака ди бу ди. Менә ул исламда вакыф дигән әйбер бар. Вакыф, недвижимость. Ислам динендә, ягъни үзең үзең исән вакытта салып калдыра торган әйбер. Салдың, бетте, менә бу синеке түгел. Дин өчен ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул кадәрле каты сөенә шушы сүзгә, нинди күркәм ди, яхшы сәүдә ди, нинди яхшы бизнес ди. Әбу Тальхага әйтә. Менә без җәмәгать, менә күз алдына китерик әле. Менә без дөньяда сайлыйбыз хәзер. Иң яхшырак әйберне сайлыйбыз бит инде. Хакыбыз да бар җәмәгать. Аллаһ Тәгалә тыймаган бит яхшырак әйберне. Яхшырак кием булсын, сыйфатлы, качественный булсын. Шулай түгелме, юкмы? Яхшы машина булсын. Яхшы өй булсын, яхшы шартлар булсын. Менә кешедән артта калмаска, ничек кенә булса да. Яхшы яшәргә инде гомумән. Аллаһ Тәгалә тыймаган, бик әйбәт. Ләкин җәмәгать дөньяда бөтенесе кала менә боларның бөтенесе. Ә җәмәгать менә шушы дөньядагы, менә шушы без ярата торган әйберләрне үзебез белән алып китәргә бер форсат бар, мөмкинчелек бар, үзебез белән алып китәргә. Ничек? Садака итеп бирәсең дә ул синеке була. Садака иттереп биргәне синеке була. Садака бирмәгәне кешегә кала, яки ул череп бетә, яки юкка чыга. Менә шул сәхабә шуны аңлаган. Җәмәгать, менә без хәзер үзебезнең гомеребезне күз алдына китерик. Ничә яшь безгә? Бөтенесе уйлап, уйлап карасын. Ничә елдан без булмыйбыз монда? Менә бу мәчетне, иншалла, шулай булсын. Киләчәктә менә без түгел инде, без түгел, бүтәннәр монда утырыр, иншалла. Әйтик, мин шулай әйтәм инде 50 елдан. 50 елдан без юк монда. Ләкин үзебезнең менә монда дөньядагы әйберләрне алып китә алабыз. Пәйгамбәребез әйтә, биргәне синеке ди. Бирдең, җибәрдең, әле үзең китмәгән, инде үзең җибәрдең, посылка ясап, үзеңнең мәңгелек йортыңа. Зиратка түгел, мәңгелек йортка, ахирәткә җибәрдең. Әбу Талха шушыны белгән. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кабул иттем ди. Ләкин ди кире кайтарам үзеңә ди. Үзеңә кире кайтарам ди, нәрсә өчен? Шушы бакчаңны ди, үзеңнең ди, туганнарың арасында бүлеп бир ди. Туганнарыңа бүлеп бир. Әбу Тальха әйтә, шулай эшләячәкмен ди. Һәм үзенең туганнары арасында шушы бакчасын бүлеп бирә. Ләкин җәмәгать, бу нияте нинди? Аллаһ ризалыгы өчен бирергә һәм шуннан пәйгамбәребез кабул иткәч, туганнарың арасында бүл дигәч, ул җәмәгать хәзер туганлык җепләрен саклап, туганнарына ярдәм итү юлына басты. Менә җәмәгать Аллаһ Тәгалә нәрсә ди тәкъвалык турында? Тәкъвалык бөтен нәрсә белән бәйле. Ваттакуллаһаллази тасаалуна бихи вал архам. Куркыгыз шушындый шул Аллаһтан ди, ягъни сакланыгыз ди гөнаһлардан Аллаһ Тәгалә каршында ди. Сез ди, бер-берегездән сораган вакытта ди, Аллаһ хакы өчен дип сорыйсыз ди, үзегезгә кирәк вакытта ди. Тәсәәлүнә бихи ди. Үзегезгә кирәк булган вакытта Аллаһ хакы өчен дип сорыйсыз ди. Яки Аллаһдан курык дип әйтәсез ди. Урыслар побойся Бога дип әйтәләр үзләренә кирәк вакытта шулай ук. Үзләренә кирәк булган әйберне алыр өчен. Аннары әйтә, вәл архам, Аллаһтан ди, сакланыгыз ди, гөнаһлы булудан ди, куркыгыз ди. Туганнарыгыз белән йөрешегез, туганнарыгыз белән аралашыгыз ди. Бу кеше җәмәгать шулай иттереп үзенең бакчасын бүлеп бирә туганнар арасында. Шул ук җәмәгать Аллаһ Тәгалә юлында. Шуңа күрә без белик, белик җәмәгать. Безнең гомеребез чикләнгән. Ашыгырга кирәк бу дөньяда. Менә бүген, иртәгә гарантия юк. Менә бүген тырышыйк, җәмәгать. Галимнәр әйтәләр, шушы аят белән кеше гомерендә бул бер мәртәбә булса да, үзенең иң яраткан әйберен Аллаһ ризалыгы өчен бирергә тиеш. Гомерендә бер тапкыр булса да. Үлем бар. Үлем киләчәк бөтенебезгә. Менә авылда кемдер үлә, кемдер үлә. Без уйлыйбыз, менә шушы ул чирләгән, ул менә шушылай булган, инфаркт булган, инсульт булган, фәлән булган, ягъни сәбәбе бар, әй бит. Урнаштырасың, җеназа укыйсың, урнаштырасың. Чиратта кем икән? Беребез дә уйламый җәмәгать, чиратта мин түгелме икән дип. Шулаймы, юкмы җәмәгать? Чиратта мин түгел микән дип уйламыйбыз. Без уйлыйбыз, чиратта әнә тегендә бер әби бар, ул авырып ята, менә ул инде күптән урын өстендә ята, ул үлә. Ләкин җәмәгать ул үлми, бер исән кеше үлеп китә. Ул гыйбрәт. Чөнки Аллаһ субханаху ва тәгалә дөньядан китәр өчен чирне кайбер кешеләргә генә сәбәп кыла. Дөньяга үлем аша килдек, үлем аша китеп барабыз. Теләп килмәдек. Теләп китмибез дә җәмәгать. Яшәгән вакытыбызда да кайбер әйберләрне теләмибез, ләкин килеп тора. Эх, яшь каласың килә, чәчләрең агара, сакалларың агара. Битләрең җыерчыклана, маңгайда җыерчыклар пәйда була. Синнән сорап торамы Аллаһ Тәгалә? Юк. Хәбәр килә, хәбәр Аллаһ Тәгаләдән. Бер вакытны үлеп китәсең. Бу дөньядан китәсең. Үлем аша килдек, үлем аша китәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем яныма кире кайтачаксыз ди. Сумма яумал кыямати тубасун, кыямәт көнендә яңадан терелеп чыгачаксыз ди. Җаныгыз тәнегезгә кереп, һәм минем каршымда җавап бирәчәксез ди. Һә унәббиукум бима кунтум та'малун. Мин сезнең кылган гамәлләрегезне үзегезгә сөйләп күрсәтермен ди, сезнең минем каршымда ди. Җәмәгать шуңа күрә алданырга түгел, алданырга түгел. Тормыш ямьле, матур, бөтен нәрсә бар хәзергесе вакытта. Әби бабайларыбыз күрмәгән нигъмәтләр эчендә яшибез. Ләкин болар бөтенесе дә вакытлыча дөньяның нигъмәте. Бу вакытлыча ахирәт мәңгелек. Акыллы кеше ахирәте өчен, мәңгелек өчен тырышачак. Вакытлыча өчен түгел, мәңгелек өчен тырышачак. Шуңа күрә җәмәгать, менә пәйгамбәребез дә теге хадисне тагын бер кат искә төшерәм. Сарыкны чалганнан соң Гайшә радияллаһу анһа тормыш иптәше, безнең анабыз, мөэминнәрнең анасы, өләшә сарык итен һәм өләшеп бетергәннән соң, өләшкәннән соң пәйгамбәребез сораган, нәрсә калды үзебезгә дип. Шул калак сөякләре менә шул сөякле өлешләре калган инде. Бөтен итле җирләре өләшенгән. Шулай дип әйтә Гайшә. Пәйгамбәребез әйтә киресенчә җәмәгать. Юк ди, әй Гайшә ди. Аның ди син әйткән колак сөякләре менә теге сөякле итләре ди калмаган ди. Ә бөтен итле өлешләре ди мякоть. Менә шушы җирләре ди безнеке ди. Өләшкәннәрен, биргәннәрен үзебезнеке дип әйтә. Менә шуңа күрә җәмәгать садака, ул корбан шулай ук садака бит инде. Ул Аллаһ ризалыгы өчен. Аны беркем дә бушка болай бирми бит инде. Әлбәттә, бүләк тә итәргә мөмкиннәр, ләкин җәмәгать ул да садака. Аллаһ ризалыгы өчен. Ләкин шуның белән генә эш бетми. Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне сыный көндәлек тормышыбызда минем ризалыгым өчен минем фарызларымны үтисеңме, кушканнарымны үтисеңме, тыйганнарымнан тыеласыңмы дип әйтеп, бәндәләрем миңа якын булыгыз, минем ачуымны китерә торган әйберләрне эшләмәгез, үзегезнең тормышыгызның кадерен белегез. Дөньяга сезне гыйбадәт өчен генә яралттым дип Аллаһ Тәгалә безне кисәтеп тора. Аллаһ Раббыбыз, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп иманнарыбызны куәтләргә Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде һәр барчаларыбызга да.